Bütün Россия буйлап узучы тормыш тамчысы акциясына мөселманнар да кушылды. Чарада район җитәкчелеге, район үзәгендәге мәктәп укучылары катнашты. Акция чарасы Беслан фаҗигасында һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алу белән башланып китте. Район башлыгы Азат Ахматҗанов әлеге көннең бик әһәмиятле булуын билгеләп үтте. Район башлыгы ярдәмчесе Наил Бәдретдинов та укучыларны игътибарлы һәм сак булырга чакырды. Район иҗтимагый советы рәисе Рушад Султанов укучыларга террорчылык актларының куркыныч һәм кешелек дөньясы өчен афәт алып килүе хакында сөйләде. Dünyada terör uyuşturucular var. İllerge basıp duruşunu uyuşturucular var. Hem de tertipsizlik işlerge seretli kişiler var. Nail abi kızın sözlerine koşulup bugün bizden yılımızın maksatı bizden arada Müslim jirliginde bir gene terörçü da terbiyelenirge tiyiş tugel. Укучылар да бу көнне мөһим булуын һәм бөтен Россия буйлап узучы акциядә теләп катнашуларын билгеләп үттеләр. Кешеләрне терроризм вакытында ничек җәрепләнеп, ничек аларга авыр иде. Biz аларны барыбыз да инде күңелдә тотабыз, барыбыз да искә алабыз. Тамчы су дигән акцияга җыелдык. Бүген чәчәкләргә су сипкәндә минем теләкләрем тизрәк дөньядагы сугышлар бетсен иде. Барлык балалар исән-сау, шат күңелле булсыннар иде. Һәм бүтән менә мондый террористский актлар кабатланмасын. Бүгенге акциядә катнашып, мин бу бүтән терактлар бетсен өчен, ил тынычлансын өчен теләгән. Тантаналы эштән соң чарада катнашучылар сквер мәйданында утыртылган чәчәкләргә учлары белән су сиптеләр. Бу мизгелдә һәркем илләребезнең тыныч, көннәребезнең аяз булуын теләде. Фәрдә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.